Şu şişmeni bir yaratabız. Demli suyu, şifalı su deyip. Рәмзилә Әгълиуллинның һәр иртәсе Шиякиядә асып татлы су чишмәсенә сәяхәттән башлана. Бердән бу аның өчен зарядка булса, икенчедән җырларда урын алган чишмәнең суы саф, тешләрне камаштырырлык салкын һәм шифалы. Аннан авыз иткәч, үземә көч-куәт алам ди сюжет герое. Bu tatlı suğumuzga günde düşebiz biz. Eyyemi şu çilek yenteleri bizni maturguna asıp buram buylap kilemiz. Bir demli suyu, şifalı su deyip rahatlanıp içebiz. Allah'a şükür, Allah'a şükür. Bugünkü günge min şükür. Mine indi yaratabız. Şişme bizni matur, bu yıl matur itip yasadılar. Şu şişme buyuna gül. Günde bir neçe mertebe düşüsü kilip tıra indi mine şunday. Урта Кирмән авыл җирлеге башлыгы Булат Хасанов Шишмә территориясендә башкарылган эшләр белән таныштыра. Иңелек өмә ясап тал агачларын, куакларны кискәннәр. Аннан авыр техникалар җир эшләрен башкарган. Татлы су юлына вак-таш түшәгәннәр. Төзүчеләр ыскырма урнаштырган авылдагы 2 чишмәдә үзара салым программасы хисабына яңартыла. Бу максатларга 400 мең сум акча тотканнар. Мен бик рәхмәтлемен үзебезнең авылдашларга, менә бу өмәләрдә катнашкан кешеләргә, шул вакытта үзара салым акчасын түләп, үзенең өлешен керткән кешеләргә бу чишмәдә һәрбер авылдашыбызның безнең өлеше бар дип әйтергә кирәк инде. На самом деле, чишмәбез бик матур чыкты, уйлаганча, мин уйлаганча, без уйлаганча инде, чөнки монда бит әле карасында булса, без юлында салдык монда, шибиннән тауны тигезләдек. Менә моның астында шибин җәелде бит инде, шул вакытта ул үзара салым акчасына менә бу без бу елганың агышын да турайттык. Акчалары җитте. Әйткәнемчә, бүтән үстәлегенә тиешенчә файдаланды. Но эшләгәч безнең шисе килден затлы иттереп инде. Аны бер шисен матур иттереп гомерлеккә узакка итәлеп шисе булгач без аны фән күрә акчасын кызганмадык. Затлы иттереп яхшы иттереп эшләргә тырыштык. Ә монысы авылның икенче башындагы Әрәмә чишмәсе, цилиндрланган бурадан эшләнгән өс кырмасы кунак өен хәтерләтә. Аны эшләү 170 мең сумга төшкән. Сөйлештән соң авыл тагында ямьләнеп киткән кебек ди Урта Кирмәндә яшәүче Фәния Мөхлисова. Чишмә инде ул безнең авылыбызның көзгесе бит. Аны инде беренче тишеткә калдырып булмый. Иң беренче чиратта безнең чишмәләр каралырга тиеш авыл җирлегендә. Авылда яшибез бит инде. Гомер буе чишмә суы эчеп үскән балалар барыбыз тагын. Шулай уйлаштык тагын авыл җирлекләре белән җыелышларда күп сораулар булды инде бу тота. Шулай иттереп ясап куйдык. Канагатмысың үзегез? Бик канагат. Авыл халкы белән берлектә эшләнгән эш белән булгач бик сөенечле, бик канагат, бик риза. Шәһәрдә яшәп, кайтып бер уч чишмә суын эчсәң иде дип гомер буе авылын сагынып яшәүчеләр дә бар. Авыл халкы бу яктан бәхетле, саф сулы чишмәләр кул сузымында гына. Илнур Юнусов, Фаил Шәйхетдинов, Рәмзилә Баһаутдинова, Мамадыш хәбәрләре.